Kollarımdan sandığaçlar gitti. Turgaylar da uçmuy tübede. Koyunlarının sarı yaprakları altın jeyme bulup düşele. Eye kızın mine en matur, en güzel bir vaktinde biz Şilebi şehirine kelip düştük. Hem men özümüzün bugünkü tapşırığını Ahmet Rafikov'ның şiirlerinden başlap jiberdim. Şiirlerimden bir bölüşü soğuşka baylangan. Ahmet Mahmud ulu Rafikov Tatarstanның Әлки районы Иске Камка авылында 1916 елның 5 декабрендә дөньяга килә. Әйе, озакламый аңа 104 яшь тула. Әтисе укытучы, әнисе хуҗабикә булалар. Гаиләдә 5 бала үсәләр. Барысы да белем ала. Biz barımızda Sovet Vlası çorunda yanılsa ukuşa öğrendik. Başta İskalik garip var alfabeti bile. Anları Latin sayıga küçüp, anan yani Rusça neye küçüp kırgıntı yıllarda buna şuvay türlü yıllarda yazarıga doğru geldi. İki kızları hem Ahmet әтиләре yolun сайлый, укытучылар. Büyük Vatan сугышына аларның гаиләсеннән 4 кеше китә. Абыйсы Исхак, җизнәсе Исмагил, сеңлесе Мәрьям һәм ул. Мәктәптә экзамен алып торган вакытта чакырдылар мине военкоматка. Шуннан мен 3 ел ярым сугышта катнаштым. Башта Bryanski frontu deyip atalaydı. Anlarsın ol. Birinci Belarusiya frontu deyip ataldı. Ben ilim taşı bulup soğuştum. Başından alıp ahırına kadar diyerlik. Büyük Vatan сугышы елларында күргәннәрен китапларда теркәгән, узган юлларының картасын сызган ул. Бүтән вакыйганы көне сәгате белән исендә тота. Гаҗәп. Ел сайын бергә хезмәт иткән дуслары белән очраша торган булалар. Başta Bryanski'ni aldık. Karasu şehrin 43. yılına. Gomel şehrini aldık 44. yılına. 3. yılında Belarusiyanın başkası Minsk'e girdik. Күргәннәрен дәвам итсәк, Одер шәһәренә җитеп, Берлинны алырга әзерлек узалар. Шунда ул аеруча җаваплы эш башкарганда яралана. Ай ярым госпитальдә ята. 16 aprelde Berlin'e наступление başlandı. Andayını men 60. diviziyaya elektim hem şul diviziyada avtomatçı bulup Berlin'e штурмлауга катнаштым. 29 aprel günü uğramaşa çıkan vakitte ben avtomat uçurdum hele bek katı yaralanıp şunda yığılıp kalganım. Ул үзенең күпме ятканын хәтерләми, бик күп кан югалта. Аны табып госпитальгә илтәләр. 4 ай ята. Җиңү көнен ул госпитальдә каршылый. 45 yılның октябрьнең соңгы көннәрендә авылга кайтып җиттем. Сугышка кадәр авылының 8 еллык мәктәбендә тарих, география укытучысы булып эшләгән була. Кабат шул һөнәрен дәвам итә. 52 елда мине Biler Raykom'un propaganda bölüğüne propaganda işittirip aldılar. Anda 9 yıl işledim. Şiirler yazу сәләте аның 1936 елларда Ташкент шәһәрендә узган сәяхәтеннән башлана. Ул анда 1 ел эшли. Тик анда язылган шигырьләргә дөньяга чыгарга насыйп булмый. Aral станциясына җиткәндә вагонга бандитлар кирип, безне талап алдылар. Менә шунда бер нәрсәсез кайтып китәргә туры килде. Еллар узгач хәтерләгәннәрен теркәп куя ул. Пенсияга чыкканнан соң биографиямны яздым. Калуга да Берлингә кадәр дигән истәлек яздым. Аннан соң шигырьләр yazdım, 5 kitap, şiir kitabım çıktı. Язган китаплары татарча, соңгы елларда аның китапларын рус теленә дә тәрҗемә итеп тараталар. Бу эшкә кызы Әлфия алына. Әни дә булыша иде, әни укытучы буларак бик әйбәт белә иде татар телен. Менә бабайның китабы, аны тәрҗемә иттек, тоже рус телендә чыкты.
если можешь прости деген. Ул яхшы аңлый. Әтисенең узган гомре әле ачылмаган тарихыбыз. 104 яшь. 104 яшь. О, хәзер дә чыгып та йөри. Үзе җыена, үзе чыгып китә. Йөри, таныша, анда кешеләр белән сөйләшә. Искиткеч кеше. Бик бай аның үткәннәре, күргәннәре, тормышы. Үзе дә бик бай кеше. Чөнки аның 5 баласы, 13 оныгы, 50-гә якын җыела оныкчыклары, шулай менә. Билгеле, без Әхмәт агадан милләт язмышы хакында да кызыксындык. Гаяз Ишкакый мәсәлән 100 елдан интегралак булыр татар теле бетерли санаган иде. Ләкин менә мин белгән 100 ел инде. Татар теле, татар милләтенең эше, хәрәкәте чая арта бара. Кинода күргән төрле эшләрләрдә, төрле илләрдәге татарларны күреп шатланам. Өмет туадыр татар милләте үзенең динен, иманын сакларга, тәртип сакларга, милләтне үстерергә, телне сакларга. Тел булмаса, милләттә булмаска мөмкин. Ислам дине хакында Мәчетләр төзи башлаганнан соң мен шатландым да, чөнки саныйдым, дин халыкта әдәп саклауга, тәртип саклауга, иман саклауга бик нык көрәшә. Бу көннәрдә Чиләбедә бийек шагыйребез Габдулла Тукайга һәйкәл ачылды. Тукай татар милләтенең ачкычы дияргә кирәк. Чөнки ул беренче булып милләтне саклауда, милли аңны үстерүдә зур эш күрсәткән. Билгеле ТАССРның 100 елы уңаеннан, аннан да өлкән милләттәшебез нәрсә уйлый. Ә бит аңа Татарстан президенты ТАССР төзелүгә 100 ел юбилей медален дә тапшырды. Соңгы 100 ел эчендә татар халкы, Татарстанның, татар халкының уңышлары санап бетергесез. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиев соңгы елларда асубжа чит илләр белән бәйләнүне оештырыла, аны дәвам итүдә, алар белән сәүдә урнаштыруда, башка нидә, шулай ук татар телен саклауда зур эш күрсәтә. ТМБ Карын анда Акбарыс, анарсың, башка оешмаларның уңышлары белән шатланып, яшим, куанып. Алар оттырсалар бушылам, оттсалар шатланам. Ә без бәхетле, менә шундый акыллы, зиһенле, затлы милләттәшебез булуы белән. Ләйсәнә Садретдинова, Татарлар, Чиләбе.